Sizning bükkan ашаган бармы ул? Эченә кәбестә белән кишер салынган пирожки ул. Мәскәүдә бер урында аның 7 төрен ясыйлар. Әйе, 7 төрен. Килдем, күрдем, алдым. Барысы да урынындамы? Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау. Җиденчесен соңыннан чыгарып өстәделәр. Bir авызга күп булыр дип күтәреп киттем шушы байлыкны бер җиргә. Башта кирип утырдым МЦКга, соңыннан сәяхәтче бөккәннәр белән электричкага күчеп утырдык. Менә килеп тә җиттек. Якын достым Лена бу. Бөккәннәрне капкаларга ярдәм итүче дә табылды. Буларның ичендә нәрсә барлыгын Лена белми. Ашый-ашый ачыкларбыз. Беренче бөккән кәбестә һәм йомырка белән. Лена дөрес әйтеп бирә алды. Икенче бөккән йомырка һәм яшел суган белән. Монысын да ачыклый алды. Бигрәк җиңел булды әле бу. Өченче бөккән субпродуктлар белән, ягъни сыерның бавыр, үпкә һәм йөрәгеннән. Бавырны Лена дөрес әйтте. Бик үзенчәлекле, шул ук вакытта тәмле ди. Дүртенче бөккән судак балыгы һәм дөге белән. Тышкы кыяфәте белән ракетага охшаган ди достым. Эчендә балык барлыгын чамалады, ләкин нинди икәнен әйтә алмады. Бишенче бөккән ак гөмбә һәм бәрәңге белән. Үзем дә эчендә нинди гөмбә барлыгын әйтә алмыйча чекка күз салдым. Гөмбә тәме бик ачык сизелә ди Лена. Калган ике бөккән баллы. Алтынчысы чия белән. Монысын Лена бер карауда ук әйтеп бирде. Җиденче бөккән алма белән. Бусы да тел йотарлык тәмле килеп чыккан. Шулай итеп бөккәннең 7-се дә аш казанына кирип утырды. Ленага иң тәмлесе субпродуктлар белән ди. Ә миңа судак балыгы белән аеруча ошады. Сез дә Мәскәүдәге Өчпочмак кафесына барсагыз, кайсы бөккәннән авыз икәнегез турында языгыз әле. Яме.